Экранда балалар ижад еткен видео язма бара. Үзіне күрә бір мажаралы фильм десек те арттыру булмас. 21-ші ғасыр балалары ауыл музейында сугыш жыр белән танышып йөргәндә мөгҗизага юлыга һәм шул елларга барып эләгәләр. Әлеге видео язманы Теләче районы балалар иҗат үзәгенә йөрүчеләр төшергән. Зур йөрәкле нәни Шипшык дип атаганнар. Бүләкләү тантанасына да төп рольләрнең берсен башкарган Зәмирә Шихабетдинова җитәкчесе Нурия апасы белән килгән. Авылым тарих битләрендә номинациясендә беренче урын яуладылар. Бу авылда булган, шын булган вакыйгадан нигезләнеп алдык без. Нигез шунда үзебез сценарий яздык. Безнең балалар иҗат үзәгендә репортер дигән түгәрәк эшләп килә ул Миша мәктәбе базасында. Мәктәп укучылары белән авыл балалары безнең шын батыр балалар куйдык сценарий, билгеләдек төп рольләрне. Балалар шул арада күтәреп алдылар бөтен идеяны, теманы дип әйткәндә, йөзләдек иң беренче авыл җирлегендә бүгенге көндә авыр андый йортлар табырга. Әмма дә ләкин безнең Җәнәй авылында, күрше авылда андый йорт бар. Biz таптык, әбиләрнең киемнәрен сөйләп чыгардык, шәлләрен дигәндә, менә шулай килеп туган кино инде бу. Быел фестивальгә иҗади эшләр Марий Эл Республикасы Саба, Балтач, Арча, Теләче, Әтнә районнарыннан җибәрелгән. Катнашучылар арасында мәктәпләр генә түгел, өстәмә белем бирү учреждениеләре дә бар. Чөнки аларда да теле һәм видео студияләр эшли. Арча районының Нур балалар студиясе конкурста 2нче тапкыр катнаша. 2 тапкырында да уңышлы. Быел Туфан Миннуллин әсәрләренә нигезләнеп төшерелгән Нәсел җебе фильмын тәкъдим иттеләр. Әби, Туфан аттан чыгып төште. Ай, юлым, бик авыртмадылар шул. Югында мин егет кеше. Госсоветта ул бик шундый активный депутат булган бит инде ул. Бөтен хәтта аңгайта торган истәлекләре буенча Туфан булганда да Туфан була дип инде. Шуңа күрә Туфан Миннуллинны бик хөрмәт итәм мин. Һәм аның истәлекләрен укыганнан соң, ни өчен менә шушындый актив кеше булган икән бу? Нинди татар җанлы кеше бит инде, татар телен күтәрү турында. Каян килеп чыккан икән бу дигән фикер туган. Һәм безнең укыганнан соң аның бабасы шундый булган. Бик булган кеше булган. Һәм ул нәселдән килгән, нәсел белән горурланам. Менә мин татар булуым белән горурланам. Мин бабамнар нәселе белән горурланам дип яза ул. Шуңа күрә менә шушы теманы күтәрергә булдык. Әтнәдә фестиваль быел 6нчы тапкыр оештырылды. Балалар авылым тарихи битләрендә үрнәк шәхесләр, данлы еллар, данлы юллар, мәктәп маҗаралары, музыкаль клип номинацияләрендә көч сынаша. Яшь буынга иҗади яктан үзләрен сынап карарга мөмкинлек биргән әлеге конкурсны уздыруда янып йөрүче кеше Райла Фәхретдинова. Балалар төшергән видеолар үзе бер тарих ди ул. Ветераннар турында эшләнгән эшләр бик күп булды. Шулар арасында утырып диванга шундый иштәлекле итеп сугыш турында сөйләгән ветеранныга мин инде менә сокланып карап торган идем. Карале, моның әдәбият укытучысы булырлык теле бар, шуның кадәр гәүдә төс бите бар. Искиткеч, хәтта инде актер булып каядыр сәхнәдә дә чыга алырлык абзый булган бу, ләкин моның сугыш моның бөтен планнарын җимергән дип. Һәм шансагыз фильмны карап урыннар чыгарганда шул кешенең үлгәне турында хәбәр килде. Һәм дә инде шул вакыйгадан соң аның балалары мәктәпкә килеп, рәхмәт сезгә, сез безнең әтиебезне безнең өчен безгә тагын яңадан кайтарып күрсәтерлек мөмкинлек тудырдыгыз. Без менә бу безнең гаилә яткәребез киләчәктә дип әйткәннәр. Фестиваль безнең район өчен гомумән бик зур чара инде ул. Чөнки мондый дәрәҗәдә фестиваль, мәсәлән, бездә бар инде Шихабетдин Мәрҗани исемендә фәнни-гамәли конференция, ул инде фән ягыннан булса, инде тәрбия ягыннан менә шушы фестиваль әлегә инде бердән-бер шундый зур дәрәҗәдә булып тора. Һәм инде бу конкурс кына бәйге генә түгел, бу чын бәйрәм. Кызык хәлләрне әллә кайдан уйлап чыгарасы түгел. Пандемия чорында онлайн укуның кытыршы якларын Әтнә районының Күлле Киме авылы укучылары оста күрсәтә алган. Нәтиҗәдә татарча йыралаш төшереп, конкурста җиңүгә ирештеләр. Бу идеяны безгә җитәкчебез Закирова Кадрия апай бирде. Һәм шулай ук сценарий төзегәндә безгә Әтнәбезнең шагыйре Гөлҗүсә Батталова ярдәм итте. Ничексең? Үзең уйлыйсың, уңышлы чыктымы? Уңышлы чыкты дип уйлыйм. Бик ошады үзебезгә дә. Узак төшердегезме?
Ниндейрәк кызык хәлләр булды төшергәндә сөйләгез. 3 тапкыр төшердек. Башта төшергәннәрдә бик көләсебез килә иде. Ахырдан җылысыбыз ук килә башлады. Фестивальнең гран-приена быел Олы Әтнә урта мәктәбе укучылары һәм мәгалимнәре төшергән Әтнә музыкаль клибы лаек булды. Барлык җиңүчеләргә Бөтендөнья татар конгрессы дипломы һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фестиваль тәмам, ә балалар инде бүгеннән үк яңа видео язмалар турында уйлана. Кем белә, бәлки нәкъ менә шушы залдагы малайлар һәм кызлар арасыннан менә дигән татар фильмын төшерәчәк режиссерлар үсеп чыгар.